Bismillah, elhamdülillah, ve salatu ve selamu ala Resulillah ve ala alihi ve sahbihi ecma'in, amma ba'd. Alemlerden yoktan bar etip, şuşa alemlerge her daim özünün rahmetin, nimetin bizlerge birip duruşu, bu dünyanın hem ahiretinin huzası, kıyamet gününün birden bir patşası, Rabbimiz Allah subhanahu ve teala'ga barcha maqtov ve hamdlerimiz bulsun. Hem Allah subhanahu ve teala'dan şuşa jirleriga rahmat etib jiberilgan kishilarning ve hamda payg'ambarlarning eng yaxshisi payg'ambarimiz Muhammad ibn Abdullah sallallahu aleyhi ve sellemge ko'ngil turundan chiqqan salovat shariflarimiz bulsun. Elhamdülillah cemaat, Allah subhanahu ve teala rahmeti bilen şuşa izgi oyda, izgi Ramazan ayında Allah subhanahu ve teala qo'shgan urazalarni tutib, Allah subhanahu ve teala qo'shgan namazlarını o'tab, әкрен-генә шушы Рамазанның актык, иң яхшы төннәренә, иң яхшы көннәренә актык 10 көнгә җиттек җәмәгать. Һәм күбе сорарга мөмкиннәр, ничек безгә шушы Рамазанның актык 10 көнен үткәрергә дип. Һәм Шейх Сулейман ар-Рухайли дигән галимебез шуның буенча үзенең вагызын чыгарды. Һәм ул әйтеп китә: Шушы büyük Ramazan ayı, ул изгелекләр ayı. Allah subhanahu ve teala аны башка айлардан айырып, билгеләп куйган. Һәм шушы Рамазан ayında бик күп безгә нигъмәтләр, бик күп безгә фурсатлар, бик күп безгә изге гамәлләргә әҗерләр биргән. Бу Allah subhanahu ve teala'дан иң зур нигъмәтләрнең берсе булып тора. Һәм Шейх Сулейман әйтеп китә, кайбер кешеләр Ramazan ayın dərd quvvat белән башлыйлар, әмма соңгы көннәрендә quvvatlары зәгыйфләнә. Һәм шушы актык 10 көннең әһәмиятлеген белми башлыйлар һәм аңа әһәмият тә бирми башлыйлар. Әмма шушы 10 көнне без киресенчә, әмма шушы актык 10 көнне без алдынгы көннәргә караганда күбрәк тырышлык күрсәтеп, тагын да изгелек эшләребезне арттырып, тагын да хәерлекләр эшләргә ашкынырга тиешбез. Чөнки Рамазан аеның актык 10 көне алдагы булган бүтән көннәргә караганда да хәерлерәк һәм яхшырак. Әгәр дә кеше Рамазан айы башында күп изге гамәлләр эшләми калды икән, менә аңа хәзер бик зур фурсат булып тора, шушы гамәлләрне эшләргә, шушы кулдан ышкындырылган әҗерләрне тагын да күбрәк иттереп кайтарырга һәм шуның изге гамәлләр кылып бик күп әҗерләргә ирешергә. Һәм ничек инде безгә шушы менә бу 10 көнне үткәрергә һәм кемнән үрнәк алырга һәм ничегрәк безгә бу төннәрдә булырга дигәндә, безгә иң яхшы үрнәк булып тора ул безнең пәйгамбәрбез sallallahu aleyhi ve sellem. Һәм без, әгәр дәгән ул эшләгән гамәлләрне барсын эшли алмасак тагын, әмма ул эшләгәнчә тырышырга тиешбез. Бүтән көч-куәтебезне куеп, бүтән тырышлыгыбызны куеп, Рәсүлебез sallallahu aleyhi ve sellem ничек эшләгән, нинди гамәлләр эшләгән, ничек иттереп эшләгән, кайсы вакытны эшләгән, без шуның буенча шушы безнең пәйгамбәребезнең үрнәгенә карап, шулай эшләргә тиешбез. Һәм Рәсүлебез sallallahu aleyhi ve sellem бу актык 10 көнне бик тырыш булган, бик каты тырышлык, изге гамәлләр эшләгәндә күрсәткән. Ничек иттереп Айша радиллаһу анһадан хадистә ул әйтә иде, Рәсүлебез sallallahu aleyhi ve sellem бу 10 көн кергәндә изарын нык итеп кысып бәйләп, төннәрен намазда үткәреп һәм гаиләсен уята иде дип. Изарын кысып бәйләп дигән сүз, ягъни гыйбадәт кылу өчен әзерлек. Гыйбадәт кылырга бик каты нык әзерләнә иде, бик күп гыйбадәтләр кыла иде һәм мәчетләрдә иғтикаф кыла иде, ягъни мәчетләрдә йоклый иде, мәчетләрдә гыйбадәт кыла иде, мәчетләрдән чыкмый иде һәм хәтта өендә дә йокламый иде. Төннәрен намаз укып, зикр итеп, Коръән укып үткәрә иде. Һәм бар әһелләрен гыйбадәткә
ündüйді. Яғни уята деген сөз, бүтін әхілләрін шушы түннәрдә ғибадат кылырга чакыра, үндüйді. Һәм шулай ук Айша радиллаһу анһадан сахих хадистә Рәсүлебез саллаллаһу алейхи ва саллям бу ахыргы 10 көндә бик нык ибадат кыла иде. Тырышып кыла иде, башка төннәргә караганда да. Ягъни Рәсүлебез саллаллаһу алейхи ва саллям иң нык ибадат кылган төннәр бу Рамазанның актык 10 төннәре иде. Башка бүтән төннәргә караганда да. Һәм шулай ук безнең сәләфләребез, бездән алдан яшәгән сахабалар, табигиннар, зур имамнарыбыз ничек үткәргәннәр соң алар шушы 10 көннәрне? Алар җәмәгать бик нык итеп Коръәнгә тотынганнар, Коръәнгә ябышканнар. Коръәнне берничә тапкыр укып бетереп, хәтем чыга торган булганнар. Һәм бу 10 көндә кайбер имамнарыбыз шушы 10 һәр бер көнне Коръәнне бер тапкыр укып чыга торган булганнар дип риваятләрдә килә. Ягъни алар бик нык итеп шушы Коръәнгә ябыша торган булганнар. Һәм шулай ук галимнәр әйтәләр, иң яхшы Коръән уку, ягъни шушы Коръән укыганга әҗерләр булу, бу инде шушы көннәрдә. Ягъни кем менә шушы актык Рамазан 10 көнендә Коръәннәр укый, аңа бик зур, бик күп әҗерләр булачак. Кайберләр әйтергә мөмкиннәр, менә мин әле хәрефләргә өйрәнәм, менә әле минем укуым анда зәгыйф бара, минем укуым анда бик әкрен, мин хаталар эшләргә куркам дип. Киресенчә җәмәгать, кеше тырышырга тиеш укырга. Хәтта ничек итеп хадистә килә, әгәр дә кешегә шушы Коръән уку авыррак була икән, аңа хәтта аның өчен әҗере дә күбрәк булачак. Шуңа күрә без шушы ниъмәтне кулдан ычкындырырга тиеш түгелбез, тырышырга тиешбез. Һәм бигрәк тә шушы Рамазан ае, ул Коръән ае. Шушы айда Коръән иңдерелгән. Шуңа күрә без шушы Коръәнне күбрәк укырга тиешбез. Монда хәтта әйтелми, Коръәнне бер тапкыр укыйсыңмы дип. Монда хәтта алар кайберләре 60 тапкыр Коръәнне укып чыга торган булганнар безнең шушы имамнарыбыз. Һәм өченче җәмәгать, бу көннәрдә Рамазанның актык 10 көнендә бөек бәрәкәтле кичә бар. Ул Кадер кичәсе. Коръәндә Аллаһ субханаһу ва тааля әйтә: Кадер кичәсе 1000 айдан да хәерлерәк дип. 1000 ай дигән сүз инде ул җәмәгать 83 елга туры килә. Кеше уртача 60-70 ел яши. Әмма әгәр дә шул кичәне гыйбадәттә, намазда, зикрдә, изге амәлләр кылуда үткәрсә, 83 ел буе гыйбадәт кылган кебек әҗерен алачак. Һәм бу бик зур форсат җәмәгать. Шушы Кадер кичәсендә күп итеп гыйбадәт кылып, шушы әҗерләргә ирешү. Шейх Утаймин рахимахуллаһ, зур галим, шундый безгә бер чагыштыру китерә. Менә бу Рамазан ае ул изге амәлләр сезоны кебек ди. Әгәр дә мәсәлән бер шәһәрдә бер кибет ачыла да һәм әйтә ди, ачылган аркасында безнегә бүтән булган әйберләр ярты бәясеннән генә сатыла дип. Шулай итеп кешеләргә игълан яшый икән, без күрербез ди, бер сәгать тә үтмәс, инде шуның кадәр күп кеше килер, хәтта кибеткә сыймаслар ди. Ягъни шушы дөнья өчен, шушы дөньяда берәр нинди сезоннар була икән, шундый берәр нинди сатып алуда шундый зур ташламалар була икән, кеше бүтән эшен ташлап, шуңа чаба, шуңа йөгерә, күбрәк алып калыр өчен. Һәм менә бу Рамазан ае изге гамәлләр сезоны ди. Аллаһ субханаһу ва тааля сиңа шундый кич бирә, сиңа шундый мөмкинчелек бирә, бер төн эчендә шуның кадәр 83 ел буе гыйбадәт кылган кебек әҗер алырга. Нишләп без аны кулланмыйбыз? Нишләп без аңа тотынмыйбыз? Ничек итеп кибеткә чапкан кебек 100 километр ерак булса даган, кеше шуңа чаба, шуңа йөгерә. Безгә шуның кадәр мөмкинчелек бирә Аллаһ субханаһу ва тааля. Кадер кичәсендә бер генә кич изге гамәлләрдә үткәрәбез һәм иншалла аның әҗере 83 ел гыйбадәт кылган кебек әҗере булачак. Шуңа күрә мин үземне һәм сезне җәмәгать
шушында нык булырга, шушы изге гамәлләргә тотынырга чакырам. Һәм кайбер кешеләр сорый башлыйлар: кайчан ул Кадер кичәсе, кайчан булган ул, кайчан булачак ул? Менә шушы бер генә көн утырып торырмын даган, Кадер кичәсе булыр даган, яхшы булыр иде дип. Шунлыктан Шейх Ибн Баз рахимахуллаһ зур галим әйтә: кемдә кемдей шушы актык 10 көнне изгелектә тырышып үткәрә икән, шул кичәне очратыр, иншаллаһ, шушы гамәлләре шушы кичәдә кабул булыр ди. Ягъни шушы 10 көн ул бит инде җәмәгать 10 ел түгел. Хәтта безгә әйтсәләр дәген, менә 83 ел кебек әҗер аласың килсә, 10 ел буе гыйбадәт кылырга кирәк ди. Ул вакытта даган карап карасак, бу бик яхшы фурсат дип уйлар идек. 83 ел түгел бит, 10 ел кирәк дип. Ә монда җәмәгать 10 гына көн, шушы 10 көнне без һәрбер төннән тырышырга тиешбез, изге гамәлдә, гыйбадәттә үткәрергә. Нишләп? Чөнки 83 ел буе гыйбадәт кылган кебек әҗер булачак. Шуңа күрә без тырышырга тиешбез, шушы 10 гына төнне изге гамәлдә кылырга, 10 гына төнне намазларын укырга, 10 гына төнне Коръән укырга, зикрләр кылырга. Ул җәмәгать бик әз. Шуңа күрә бу Аллаһ Субхана ва Тааладан безгә биргән фурсат, зур нигъмәт. Шуңа күрә без аны кулланыйк һәм иншаллаһ Аллаһ Субхана ва Тааладан әҗерләрне кабул булуны өмет итәбез. Һәм Бухари һәм Муслим риваят иткән хадистә Рәсүлебез саллаллаһу алейхи ва саллям әйтә: кемдә кем Рамазан уразасын ныклы иман белән һәм савапка өмет итеп тотып чыкса, алдан булган барлык гөнаһлары гафу ителер ди. Һәм шул хадистә Рәсүлебез саллаллаһу алейхи ва саллям әйтә: кемдә кем Кадер кичәсен кыямда үткәрә, ягъни намазда, алдангы гөнаһлары гафу ителер ди. Шуңа күрә җәмәгать шушы көннәрдә тырышыйк. Кешенең мәсәлән гомер буе кеше гөнаһлы булган. Кеше мәсәлән бик начар кеше булган. Әмма шушы аңа менә фурсат булып тора, бөтен гөнаһлар гафу ителәчәк җәмәгать. Бөтен гөнаһлар, кеше нинди гөнаһлар эшләде, шушы менә 10 көн, менә без 10 көнгә кердек. Менә 10 көннәр башланды. Менә безгә хәзер фурсат булып тора, шушыны кулланырга, шушы 10 гына көнне бик нык итеп гамәл кылып калырга. Һәм җәмәгать 4-дән ничек итеп әйтелә, гамәлләр ахыры белән бәйләнә. Кеше ничек итеп үзенең гамәлен ахырын ничек итеп бетерә, ничек итеп ахыргы вакытында нинди тырышлык күрсәтә, ул шуның белән бәяләнәчәк. Шуңа күрә, әгәр дә кеше Рамазанның алдыңгы көннәренә әһәмият бирмәгән булса, менә хәзер аңа нинди зур фурсат булып тора. Шушы зур савапларга ирешергә, зур әҗерләргә ирешергә һәм бөтен гөнаһлары гафу ителергә нинди зур фурсат булып тора җәмәгать. Һәм 5-дән Шейх Сулайман Рухи әйтеп китә: беребез дә белми җәмәгать. Бәлки бу безнең иң актык Рамазаныбыздыр. Бәлки бу безнең иң актык ураза тотуыбыздыр. Әгәр дәген карап карасак, күпме кешеләр безнең белән былтыр ураза тоттылар. Күпме кешеләр безнең белән былтыр ифтарлар ачтылар. Күпме кешеләр безнең белән әле күптән түгел генә безнең белән янәшәдә иде, әмма шушы Рамазанга керә алмадылар. Аллаһ Субхана ва Тааладан аларның әҗәлләре җитте. Һәм без белмибез җәмәгать кайчан без дә үләчәкбез. Кайчан без дәген бу дөньядан китеп барачакбыз. Бирәк тә карап карасак, тирә-юньдә күпме безнең туганнарыбыз, яшьләребез, якыннарыбыз яшь килеш үлеп киттеләр. Һәм без дәген һәрбер секунд сайын, һәрбер мизгел сайын үзебезнең үлемебезгә якынаябыз җәмәгать. Менә хәзер без дәген монда утырабыз, әмма белмибез, 1 сәгатьтән соң нәрсә булачагын, 2 сәгатьтән соң нәрсә булачагын. Кемдер юлга чыгып кына аны машина бәреп китергә мөмкин. Кем бер дә уйламыйча башына нәрсәдер төшергә мөмкин. Кемдер шунда тик торганда үзенең йөрәгенә тотынып инфаркт булырга мөмкин. Ә хәзер менә җәмәгать шушы 10 көндә безнең нинди зур фурсат бар, шушы гамәлләрне эшләп калырга. Бәлки киләсе Рамазанга без исән булмабыз инде. Бу безнең бәлки
ахыргы Рамазаныбыз булыр. Шуңа күрә без моны тырышырга тиешбез, актык Рамазан итеп үткәрергә. Менә әгәр дә сиңа әйтсәләр, менә бу синең актык Рамазаның, син аны ничек үткәрәчәксең дип, без уйланып, әйе, бу минем актык Рамазан булырга мөмкин дип, тырышып, изгелекләр күбрәк эшләп, шулай үткәрергә тиешбез. Шуңа күрә шушы менә вакытларны, изге вакытларны, бөек, бәрәкәтле вакытларны дөрес җирдә кулланыйк, дөрес итеп кулланыйк һәм тырышыйк шушы изге әҗерләрдән, изге вакыттан мәхрүм булмаска. Ничек итеп Ибн Маҗа ривайт иткән хадистә Расулбез саллаллаһу алейхи ва саллям әйтә: "Бу айга кирдегез, ягъни Рамазан аена. Һәм анда Кадер кичәсе бар. 1000 айдан да хәерлерәк. Кем аннан мәхрүм кала, бөтен хәерлектән дәген мәхрүм булыр" ди. Ягъни җәмәгать карагыз, әйтә Расулбез саллаллаһу алейхи ва саллям, кем аннан мәхрүм була, шушы Кадер кичәсенең әҗерләреннән, шушы Кадер кичәсеннән бөтен хәерлектән дәген мәхрүм булыр ул кеше ди. Шуңа күрә шушы менә бу Аллаһтан безгә биргән фурсатны кулланыйк. Аллаһ субхана ва тааля безгә вәгъдә иткән әҗерләргә дучар булырбыз. Аллаһ субхана ва тааля безне куркыткан шушы ут газабыннан азат булырбыз. Һәм Аллаһ субхана ва тааля безнең шушы кылган гыйбадәтләребезне, уразаларыбызны, намазларыбызны, садакаларыбызны, биргән зәкатләребезне кабуллардан кылсын. Һәм Аллаһ субхана ва тааля безнең шушы изге айда киткән кимчелекләребезне, хата гөнаһларыбызны гафу итсен. Һәм безне барыбызны дагы Аллаһ субхана ва тааля үзе вәгъдә иткән мәңгелек җәннәтләренә кергән җиңеләйтсен. Һәм Аллаһ субхана ва тааля каты итеп куркыткан кабер газапларыннан, ут газапларыннан безне барыбызны сакласын. Һәм Аллаһ субхана ва тааля безне, безнең әһелләребезне хисапсыз җәннәткә керүчеләрдән насыйп әйләсен. Субханакаллаһумма бихамдик, ашһаду ан ла илаһа илля ант, астагфирука ва атубу илейк.